Көзілі күңел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, көзге көз қарашып тапшыруында. Hayırlı сәгатьтә хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, әлбәттә туган тел дулкыннарына киләнгәнсез. Өр-яңа ел туды. Илебезгә, җиребезгә иминлек, изгелекләр белән килгән ел булсын. Узган елда бергә матур тапшырулар аша, җырлы туган тел аша аралашып яшәдек. Инде дә быелгысы елда да шундый теләктә калабыз. Бүгенге чыгарылышыбыз беренчесе, тәүгесе, төкле аягым белән дип әйтәсе килә. Яңа елга да тапшыруның бу елдагы беренчесенә дә. Башлап әйткәндә, ераклардан килгән кунагымны тәкъдим иткәндә, яңа елда бигрәк тә оптимистик рухта сөйләшеп китәсе килә. Беләсезме, гел матурлыклар турында күбрәк әйтәсе килә бүген. Ни өчен дигәндә, үрнәк булырдай затлар, яхшы күңелле кешеләр, ихлас йөрәкләр бизәсә ил көннәребезне, тормышыбыз, иманым камил, яңа елда да матур булыр. Миндә, бездә, туган телдә бүген әнә шундый кунак. Чибаксар дибез, ул бер карасаң еракта, бер карасаң якында булып китә икән. Аны берләштереп якынайтып торучы әлбәттә халыклар бердәмлеге. Шуларның бер шаһиты Гөлфия Минсаитовна. Ни өчен Минсаитовна дип әйтәм? Үзе белән сөйләшкәннән соң аңларсыз, горур рәвештә. Исәннәрмесез дип багамын кунагыма. Ничек кәефләр? Исәнмесез, Ифа апа. Исәнмесез, хәерле көннәр сезгә. Гөлфия, иң матур теләкләр гаиләгезгә, гаиләңә. Әйдә мин якын итеп син дип сөйләшим. Һәм син дә минем белән син дип рәхәтләнеп, Зифа апасын апа дигәндә дә аралашулар кичереп утырсаң иде. Менә шундый матур вакытта яңа ел инде башланып кына киткәндә очрашудабыз. Мин көтеп алдым. Бу кунагымны дип әйтәсе килә. Кем икән дисездер. Ераклардан җырлары белән Татарстан якларында инде таныш булып өлгергән. Бүгенге көннән алып сезгә дә якынайту теләгендә мин аның үзенә сүз бирмәктәмен. Нинди гаиләдән? Кайда туган? Әти, әнисе кем булгансың? Әйдә, сүз башлап киттек, Гөлфия. Рәхмәт, Зифа апа. Мин Чувашия Республикасы, Комсомол районы, Урмай авылында туып үскән. Бүгенге көндә туган җиремдә яшәп ятам. Мин Сәйит кызы Гөлфия булам. Әтием Минсәйит, әнием Гөлсирә. Үзем белән бер туганнар без җидәү. Җиде бала тәрбияләнеп үстек, шул гади гаиләдә. Бүгенге көндә барыбыз да исән сау, Аллага шөкер. Дөньяда барыбыз да Урмай авылында яшәп ятабыз. Әти-әниемә бик зур рәхмәт. Безгә алар кечерәк вакыттан ук дөрес тәрбия биреп үстерделәр. Үзебезнең динебезне тотырга, дөрес юлдан барырга, туганның җипләрен эзмәскә, аларны хөрмәт итәргә. Менә шундый тәрбияләрне алып үстек. Бүгенге көнгә кадәр Аллага шөкер, шул тәртипне саклап яшибез. Инде әтием дөньядан бакыйлыкка күчкәненә 20 ел. Бик сагынабыз. Бездәр өчен бик авыр югалту булды. Но әниебез исән сау, Аллага шөкер. Ул бүгенге көндә үзенең кече улы Татарстанның атказанган артисты Илдус Шайдуллинның тәрбиясендә тәрбияләнеп яшәп ята. Бик тә хөрмәттә яши, Аллага шөкер. Илдус энебез, хатыны, тормыш иптәше Гөлшат, 2 улы бергә матур гына әнием белән яшиләр. Безләр инде шулай үзебезнең йортыбызга барып, кунак булып, бергә тоже матур гына яшибез. Аннары соң мин 1989 елда тормышка чыктым. Инде бүгенге көндә 2 улыбыз, кызыбыз, 2 улыбыз өйләнгән. Инде Аллага шөкер, нәнәй булырга да насыйп булды. 2 оныгыбыз, 2 киленебез, 2 улыбыз, кызыбыз 8 класста укый.
Бүгінгі секенде Аллаға шекер, гаиләбез тыныч, тулы, матур тормышта яшәп ятабыз. Инде тормыш барышында авырлыклар да булгандыр. Менә шишмә кебек тавыш эркелеп кенә торганда бүлеп булмый геройларына. Әмма ләкин әле үскән гаиләдән дә бик ярас китәсе килмәгән чак. Ашыклык кертеп китик иң беренче. Әйтеп үттем бит, ни өчен фамилия белән түгел, ни өчен әтинең исеме белән үзегезне җырлар өстендә халык арасында таныту билгесе итеп әти исемен сайлагансыз һәм Гөлфия Минсаитовна булып йөрергә тырышасыз. Бу ничегрәк, нилектән? Бүгінгі секенде мен үземнең моны шулай булуыма әти-әниемә бик тә рәхмәтле. Аларның заслугысы деймен дә урыс телендә әйткәндә, аларның заслугысы бүгінгі секенде Шайдуллина минем фамилиям, девичий фамилиям. Шайдуллиналар да бик каты күбе урмайда. Үземнең тормыш иптәшемнең фамилиясе белән хәзерге фамилиямны әйткәндә мин Адеева булам. Тулы тормышта яшибез, Аллага шөкер, но барыбер минем шундый бигенге җыр моңым белән халык арасына кирип китүем дә әти-әниемнең заслугылары. Урмай авылында яшибез, вот Шайдуллиналар алар күбе булсалар да, вот Гөлфия Минсаитовна, Минсаит кызы Гөлфия дидертәсем килә, янымда әтиемнең исеме җырысын иде. Ул безләр өчен горурланып ятсын иде. Ул бик тә тырышты безне моны шулай күрер өчен. Тәртипле булсагыз иде, йөзгә кызыллык китермәсәгез иде. Мин сезләр белән горурлансам иде дип, моны мин аның да исемен шулай үземнең янымда җыретеп, аларның горурлыклары булып, алар безләр өчен шатланып кына торсыннар иде дип тырышуым. Туганнарымның да йөзләренә кызыллык килмичә, алар да тыныч кына, матур гына яшәсеннәр иде. Инде менә ике яклап бу гаилә янәшендә буласы килә. Берсе шундый иманга килеп, ислам диненә тугры булып тәрбия алган як, икенчесе җыр ягы. Ислам ягы аңлашыла, буыннан буынга килгәндер. Карт әниләр, карт әтиләр ягыннан ук булгандыр дип уйлыйсы килә һәм әти-әнидә дәвамланган. Ә җыр әнкәйдәнме, әткәйдән микән дисәк? Икесеннән дә. Безнең әтәебез дә бик матур җырлый иде. Әнәебез дә матур җырлый. Бүгенге секендә ул Мишәр ансамбленең солисткасы булып җырыды. Әле хәзер генә менә шул арада гына туктап тора, җырлау биюдән туктап тора. Инде яше дә бар. Мин үземне белгән вакытымда элек бит инде әтәйләр янына кунаклар киләләр иде, шулай бит дуслары киләләр иде. Алар килгәч, әмдә генә шулай үзләре сөйләшеп утырган вакытта мине яшеп ала иде. Гөлфия, кил әле монда дип, мине янына бастыра иде дә. Җырла кызым, килгән кунакларга, матур гына җырыңны җырла әле. Ул минем тәтем бик каты ызын иде. Үзенең пиджагын минем аркама кигезә иде, аның пиджагының ытшы идәнгә генә тиеп тора иде. Мин рахатланып көтеп тора идем, кайсын җырларга дип. Шулсын җырла кызым. Эй, җырлап бетергән төшкә тагын уйлап торам. Тагын берне җырларга кушсалар ярар иде дип. Җыр моң алардан килгән. Берәр коралда да уйный торганнармы? Уйнадылармы? Гармунда яисә берәр башка төрле уен коралында? Юк, гармунда уйнамадылар. Илдус Шайдуллин гына гармунда уйный. Ул уйный гармунда уйный. Шул гына тәңгәлдә безнең телевизор караучылар әйтер, "Их, Гөлфиянең сөйләп утырганы үзе бер моң, җырында ишетәсе килеп китте бит әле" диярләр. Ахырда инде табарлар, социаль челтәрләргә керерләр, кем икән ул Гөлфия Минсаит кызы дип эзләрләр, һәм инде юлыгырлар, нинди моңлы җырлар бер-бер артларында тезелеп, безнең тамаша кылучыбызны көтеп тора дип уйлыймын мин. Ә инде әле тиз үк кенә ишеттереп алсак иде. Үзенең күңеленә генә хуш булган берәр җырның берәр генә куплетын булса да тәмле генә әйтеп. Әле Зифа апа яңа гына чыккан җырыбыз "Тормышымның сукмаклары". Мине бит инде шул тормыш сукмаклары
Уфа шәһәренә алып килделәр. Җыр, моң, ник дисәгез, бөтен шәхесләр барысы да Уфадан, Башкириядән чыкканнар шулай бит. Моң моны шуннан чыккан дип уйлыйм мин. Мин дә үземнең уем белән моны шул моң чишмәсенә цумып карарга уем гомергә бар. Бүген гесекендә Аллага шөкер мин Уфа шәһәрендә булдым, җырладык, шундый зур сәхнәләрдә сезләр белән бергә матур җырлар башкардык. Аларның арасында яңа җырым тормышымның сукмакларының бер генә куплетын җырлап узабыз, Зифа апа. Әйдәр ихластан. Тормышымның сукмакларын каршы җилләргә атладым, атламаслар да атладым, якламасларны якладым. Тормышымның сукмакларын сынауларым аша таптым, бәхетемне, шатлыгымны таптым, җиңел тапмадым. Тормышымның сукмакларын сынаулары аша таптым, бәхетемне, шатлыгымны таптым, җиңел тапмадым. Эй, сизелеп тора, яңа елның беренче көннәрен ваклаганда шатлык нуры һәрбер гаиләдә синең җыр аша барып ишетелде, өлгәште кебек, күңелдән генә кулчабалар төсле. Шулай бит безнең телевизор караучыларыбызда шундый моңлы тавыш. Бу моң белән җырга тартылулар беренчедән теге озын кәчтүнне киеп башланса, ахырда кайларгадыр җыр юлыннан гына китеп, һөнәр итеп үзләштерергә хыял булмадымы, Гөлфия? Булды, Зифа апа. Мин гомер буе хыялландым җырчы булырга. Бетерәк вакытта хыяллансам да, мин үз гомеремә кухняда пешергәндә дә җырламыйча пешермәдем. Керләр юсам да һаман да җырлап юа идем. Кая гына эшләсәм дә, минем никтер күңелемә һаман да җыр, моң килә иде. Җырсыз бер эшемә дә эшләмәгән. Аннары тормыш сынаулары шундый авыр сынау белән сынады. Мин каты авырдым, авыр тир уздырдым башымнан. Анда кадәр мин мәчеттә күп еллар укып йөрдем. Тагын бер соңгы елыма укырга барам дигән вакытта минем башыма шундый авыр тир килеп яуды. Ул тирдән соң кеңелләр бик нечкәләнде дияргәме. Тагын барып карадым мәчеткә, барыйм әле дип. Мәчеткә кеңелем тарта, һаман да барам. Параллель икесендә бигенгесекендә алып барам. Тагын барып карадым. Никтер анда ул вакытта кеңелем нәзигәгә нечкәләнгәнлек беләндер. Никтер мин теге дөньяга якындашам кебек авырсындым дияргәме. Вот кайтып спальняларда үземне шулай бикләнеп, колагыма наушник тыгып, давай, Гөлфия, һаман да җыр беләнрәк кенә бул әле покага. Кеңелеңне шулай үзеңнең җыр юлыннан таб әле, җайла әле, кеңелеңне куатландыр әле дип җырлар тыңлыйм. Һаман да матурдан матур җырлар тыңлыйм. Язам, аларны күчереп, үземнең вакытымны сузам, чтоб онытырга ул тир турында. Ул тирне башыңнан уздыру бик авыр, кемнең башыннан узган шул гына белә. Күрмәгәннәргә күрергә язмасын, күргәннәргә Аллаһ Тәгалә сабырлык биреп, җиңергә язсын бер Ходаем. Минем ул тиремне җиңергә җыр, моң булыштыдыр дип уйлыйм, Зифа апа. Менә шуннан бер ел вакыт үткәч, ел ахыры декабрьнең 28-ләре минем повторный проверкага барырга, больницага барырга, плановый бардым. Миңа тагын шулай ничектер куркытыбрак әтәләр. Тагын бер җиренгә күчкән дип. Ул көннәрдә ел ахыры отчет вакыты, повторно карарга уже җитми вакыт, очередь күп. Мине яздылар январның 11-не. Каттым, 31 көнне авылда безнең йолдызлар балмаскарат ясыйлар, елның ахырында шундый матур концертлар куялар. Мин дә бардым, янымда классташ кызым да утыра, аның белән икәү утырабыз. Мин әйтәм, быел килдек инде димен. Киләсе елларны мин әйтәм, кем белгән? Аллаһ Тәгалә кулындан да без димен. Ник алай әйтәсең дир. Вот ничектер мин әйтәм, киңелгә шулай кебек димен. Бер дә белмәйбез бит, мин әйтәм, киләсе елга кем бар, кем юк димен инде. Алай сөйләмә дир. Но мин әйтәм, барыбер минем вот гомерлек хыялым калды инде, каладыр димен. Менә шул сәхнәдә әйтәм, җырлый алмадым димен. Минем әйтәм, гомер буе шул сәхнәгә тартты, но мин әйтәм, анда җырлый алмадым. И шул арада ул бер 5-10 минутка югалып алды.
Югалып алды, кирди, утырды, тагын девам итти концертчылай. Концерт битти, біз кайтып киттик. Күп те өтмәде, энем Йылдыз миңа звонит итә. Апа дир, шулай синең ачуланмадыңмы беген дир. Ник димен? Синең классташ кызың дир, минем яныма кирде дә дир, сәхнә артына дир. Йылдыз Гөлфиянең аның гомер буе җырларга хыяллана иде ул. Шул сәхнәдә җырлар өчен. Ада беген бер җырлатыйк әле дип әйтте дир. Вот апа никтер дир, син дир алай һаман җырлап җөрмәгә сәхнәдә дир. Мин сине вот ни с того ни с сего беген сәхнәгә чыгарырга тырышмадым. Не так поймут дип әйттем дир. Биген 31 декабрь дөрес аңламаслар дип әйттем апа диринде. Юк Йылдыз мен әйтәм, минем вообще биген әйтәм, чык дип әйтсәң дә чыкмыйдым димен. 2 январь миңа Йылдыз энем тагын звонит итә. Рәңгән җырларың бармы? Бар, нинди җырларың бар? Мен әйтәм, Хания Фәрхинең туктап калдым тормыш юлларында. Резида Кадырованың мәхәббәт җимешләре. Тагын Тәслимә Низами да Әсин Онут дигән җыры. Вот мен әйтәм, шул җырларны бик мәтәм яратып җырлыйм. Ник алай әйтәсең Йылдыз димен? Ада безнең белән дир. Әле 11-нә кадәр вакыт бар бит дир. Безнең белән бергә утырып барасың, рәхәтләнеп җырлыйсың, җал итеп кайтасың, онытылып кайтасың дир. Дөрестән дә мин матур гына күлмәкләремне кидем, каблугымны тыктым да, эт җырым белән аларга утырдым да киттем. Бардык, бер мәҗлес уздырдык та кайтып барабыз. Ну апа, нәрсә хәлләр, ничек булды үзеңә дир. Ну, Йылдыз мен әйтәм, нормально, яхшы, вот мен әйтәм, миңа нормально, мен әйтәм, минем гомер буе теләгән эшем, гомер буе җырларга яраткан кеше бит инде Йылдыз мен әйтәм. Сиңа бит мен әйтәм, вот как профессионал күренә, минем ничек үземнең чыгышым, үземне тотышым, ничек җырлыйм димен. Ну апа, синнән була. Белмим ул миңа аны. Минем кеңелеме тынысландырыр өчен әйтте. Белмим ул дөрестән дә миндә шуны күреп әйтте. Вот аның турында сөйләшкәнебез юк, бер дә искә алганыбыз юк. Ул вакытларны искә аласым да килми. Монда Нәзиф апа, мен сезнең белән күзгә күз карашу передача булгас, вот сезгә ничек бар, шулай сөйләп бирергә тырышам. Синнән була апа диренде. Ада безнең белән без сиңа әгәр дә если сиңа вот шул цена устраивает, без сиңа үзеңә җырлаганың өчен түлибез дә дир. Юк Йылдыз, мен әйтәм, алай бармы мен сезнең белән димен. Давай мен әйтәм, әгәр дә минем җырым точно мен әйтәм сиңа ошаган икән, вот как профессионал мен әйтәм, син миндә күргән икән, мен әйтәм, нәрсәдер ярый торган җирләрне. Давай мен әйтәм, син шундый рекламировать ит, үзеңнең мен әйтәм, заказ алган кешеләреңә дополнительный җыр чалып киләм дип әйтеп димен. Булды апа дир. Ой, шулай мине дополнительный җырсы итеп 11 январьга кадәр алып бардык. Мин уже ул үземне беләсең Нәзиф апа ничек тойдым шул урында. Мына суга төшмәкләгән балык кебек. Вот мин үземнең урынымны таптым шунда. Мин Йылдызга, энеме, мең мәңге рәхмәтле. Гомергә бер Ходаем рәхәт тормышта яшәсен. Үзенең шул алган исеме бер качан да аның күкрәгеннән төшмәсен. Гомергә йөрәге типсен, саулыклы зын гомерле булып яшәсен иде. Бик тә хөрмәт итәм, бик тә яратам. Баскан сайын анарга иң изге теләкләремне генә теләп җөрим. Шуннан 11 январь бардым, Зифа апа сүземне тәмамлыйм. Шуннан бардым 11 январьда. Мине повторно көтү иттеләр дә, бер нәрсә дә юк, чип-чиста. Вот мин шул, может Аллаһ Тәгаләдән сигнал булдыдыр миңа шулай күрсәтеп, шул юлга чыгар өчен, сәнгать эшенә чыгар өчен миңа может юл булдыдыр, Аллаһ Тәгаләдән сәбәп булдыдыр. 11 январьда бардым, минем чип-чиста бигенге секендә. Бүтән анализларым яхшы, Аллага шөкер. Минем кулымда микрофон, җыр, моң минем белән бергә. Искитәрлек, тындалмый тыңланыла бу сөйләм белән. Мин уйлыймын, көч бирәсе килү теләге бездә булырга тиеш. Чөнки әлеге минутларда безнең зәңгәр экраннар янында да мондый һәм башка төрле авыррак авырулар белән авырганнар, күңелләре төшеп киткәннәр бар, канатлары сынганнар бар. Менә минем бу тапшы аша бигрәк тә шул юнәлештә алдан сөйләп бетелмәгән булса да куеласы соравым бар иде. Кешеләрдә ышаныч, өмет булырга тиеш. Ышаныч белән өмет бүтән булган авырлыкларны кире кайтарадыр кебек, синең үрнәктә, менә синең образда бу нык яктыртыла. Төрле күңелнең пошмаклары бар. Үзе генә белгән тәңгәлләре бар. Үзе генә уйлаганнары бар. Кешегә барысын да әйтеп бетмәгәннәре бар. Ул хисләр дөньясы күңелдә. Шуның берсе мәхәббәт. Бик күп кенә җырлары Гөлфиянең мәхәббәт темасы белән бәйле. Һәм инде аерым тукталыш ясамасак та, монда сорау бирәс килә. Мәсәлән, кеше ярата икән,
Ул әле әйтеп булмый бит. Ират үзенчә хатын, кыз үзенчә кичерә. Теге шәшкән авызга кабып, роза чәчәген балкон аша яратканың янына керә алу, ул зур егетлек түгел. Анда көткән хатын кызның йөрәгенә, күңеленә керә алу. Үзенең булмышы белән, үзенең хисләре белән, үзенең яратканын аңлата белүеннән. Менә шундый кичерешләрне уйлап, шундый кичерешләр үз гомерендә тойган өченме Гөлфиянең җырлары матур мәхәббәт турында? Бу сорауга ничек дип үзе җавап бирер икән? Бармы шундый аның күңел чылынгылары, бармы аның күңел иртәләре һәм кояш батулары күңелендә тыңлыйк әле? Мин Зифа апа китаплар күп укыйм. Интернеттан да укыйм, былай да укыйм китаплар. Күп китапларда ярату турында күп темалар языла, шулай бит. Миңа үземә хәзер инде минем подписчикларым да бик каты күп кешеләр дә шундый сораулар бирәләр. Гөлфия, мәхәббәт турында җырлар күп җырлагыз әле. Сезнең тавышыгыз да бик матур, моңны җырлыйсыз. Мәхәббәт турында җырларыгызны күп башкарыгыз әле диләр. Мин алар өчен дә җырлыйм, Зифа апа. Үзебез өчен генә түгел, алар өчен дә җырлыйм. Мәхәббәтсез яшәп булмый. Мәхәббәт булырга тиеш үзеңнең туган җиреңә, мәхәббәт булырга тиеш үзеңнең әти-әниеңә, мәхәббәт булырга тиеш үзеңнең балаларыңа. Мәхәббәт бит инде ул бөтен дөньяга да мәхәббәтле булу, дусларыңа да мәхәббәт кирәк. Мәхәббәтсез яшәп булмый, Зифа апа. Икенче төрлерәк кереп карыйм әле бу күңелгә. Яшерен серләр бармы? Әллә Гөлфиянең гадәт, холык, фигыле булган сырын кешегә ача торганмы? Әллә бар кеше ябыграк кеше күңеле белән, бар кеше ышана әхирәтенә, достына, шундый кешесе була, түгелә, бушана, рәхәт булып кала. Әллә Гөлфия сакмы ул якка, ышанамы әхирәтләренә, сөйлиме серләрен, яки аның үзе генә белгән тәңгәлләрдә үзенең серләре кала киләме? Минем андый серләрем, Зифа апа, үземнең тирән сындыкларда бикләнгәннәр алар. Мин алар белән яшим. Алар белән мин үзем генә алар белән дус. Алар миңа көч-куәт бирәләр. Шушы дөньяларда үзеңә генә ышанырга өйрәтәләр. Бу дөньяда мин күбрәк үземә ышанам, Зифа апа. Үземә ышануым белән бүгенге көндә мин көчле, куәтле, бүген мин Зифа Нагаева янында утырып торам, үземә ышанганым белән. Инде дә менә бу ислам дине халыкның ниндидер якка ышанышы бетә башласа, күңеле кайтса, күбрәк инде бүтән өмете сүрелсә, шул вакытта бигрәк тә кеше әйтергә кирәк аятларга, дугаларга тартыла башлый. Аннары үзеннән үзе күңел аяклар атлатып мәчетләргә алып керә башлый һәм үзеннән үзе кеше шул юлга басып китә. Менә бу яклап үрнәк итеп күрәм һәм әйтеп үтәсе килә. Ислам ни бирә Гөлфиягә бүгенге тормышында? Ислам бүгенге тормышымда миңа көч-куәт бирә, ышаныч бирә. Аллаһ Тәгаләнең бүгенге көнгә кадәр күргәннәрем Аллаһ Тәгаләнең бүләге итеп кабул итәм. Тормышымда авырлыклар булса да, авыр сынаулар узсам да, мин аларны Аллаһ Тәгаләнең миңа биргән бүләге. Минем хакым юк Аллаһ Тәгалә белән әрләшеп утырырга. Авырлыкларын да кабул итәм бүләк итеп. Шулай кабул иткәнем беләндер, бүгенге көндә мин Аллаһ Тәгаләгә тагын да мең рәхмәтле. Может, шулар өчендер, Зифа апа, миңа ул бүгенге бүләкне бирдедер дип уйлыйм. Бүгенге көндә мин сәхнәгә аяк бастым. Сезләр баскан сәхнәгә, зур-зур шәхесләр баскан сәхнәгә аяк бастым. Аллаһ Тәгаләнең ул узган гомереңдә нинди генә авырлыкларга каршы килсәң дә, сынмадың, сыгылмадың. Бүгенге көндә рәхәтләнеп яшә диюдер димен. Аллаһка шөкер, гаиләм тыныч. Тулы гаиләдә, балаларым исән сау. Алар үзләренең парларын табып, бүгенге көндә бәхетле парлар булып яшиләр. Кызым үсеп килә. Анардан да зур бәхет. Анарга да Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булмасаң, Зифа апа, бер дә дөрес булмас. Һәм менә ислам белән бер рәттән социаль челтәрләрдә әле бүген тапшыру ахырына якынлашкач та кирип эзли башларлардыр. Җырларын тыңларга, теләк белдерерләрдер безнең тамаша кылучыларыбыз. Һәм инде күрерләрдер. Гөлфия Мисаитовна күп очракта тамада булып та халык белән матур иттереп чаралар үткәрә. Күбрәк никах бәйрәмнәрен, Коръән ашларында, шундый аш-сулар булган җирләрдә, шундый менә ике ягын берләштерү ничегрәк бара. Кайбер вакыт гапләшүләр була.
исламда булган кеше җырлап йөрергә тиеш түгел диючеләр дә бар. Кайбер кеше әйтә, ул икесе бер юнәлештә никах туйларында, Коръән ашларында, мөнәҗәтләрдә әйткәннәр бит электән дип, үзенең таянып, үзенең фикерләренә шул гәпләшүнең өстенлеген күрсәтәләр. Бу хакта Гөлфия ничек уйлый? Бер без Зифапа пример гына китереп узмак келем әле. Бер шундый зур мәҗлестә никах алып барабыз. Бер абыең һаман да күзәтеп кенә утырды. Ул хәзрәт мәҗлесне башлап җибәрде. Мәҗлесне башлап җибәреп, дугалар укыгастан садакалар тараттылар, бүләкләр бирделәр, амин итеп куйдылар да, миңа сүз бирделәр. Мин башлап җибәрдем. Җырлап эшне бетергәстән яныма килде дә микрофонны алып: "Гөлфия ханым, сезнең тавышыгыз бик тә редкий тавыш хатын-кыз өчен. Сез халыкка үзегезнең тавышыгыз белән, үзегезнең җырларыгыз белән дәва. Сез халыкны дәвалыйсыз. Мин биген ничә сәгать утырып дәваланып китәм сезнең яныгыздан", диде. Җыр җәннәттән чыккан. Туктамагыз, җырлагыз. Халык бикләнергә тиеш түгел, диде. Аннары Зифапа без шундый мәҗлесләр алып барабыз, дөрестән дә дини мәҗлесләр алып барабыз, корбан ашлары да була. Бәбичәйләрендә корбан чалалар шулай бит. Без аның тәртибен ничек ике якны да тигез күреп барырбызның тәртибе шулай. Мәҗлес башлана үзебезнең дугалар белән. Гөрәк гадәтләребезне үтибез, бүләкләр бирешеп эш биткәстән мин башлыйм, без алыннан сөйләшеп куябыз корбан. Мин башлап якыннарга сүз биргәннән соң корбан ашы чыккан вакытта музыка да туктый. Без тынга калабыз. Тагын шулай дага белән корбан ашап амин итеп куялар, корбанга дага кылалар да, корбан ашларын, корбан итләрен истәлдән алып, без тагын җыр белән мәҗлесен дәвам итәбез. Безнең якта андыйга рөхсәт бирәләр. Менә тавышы Гөлфиянең дип әйтер идем мин, үземдә ишетеп, башкалар да әйтер, мөнәҗәтләргә бик матур булыр иде дип. Мөнәҗәтләргә алынган юкмы, яки йырлап караган юкмы? Киләчәктә шундый бер әйтәләр бит, артистлар блок, халык җыры блок шундый композиторлар әсәрләре җырлары да булырга мөмкин. Менә шундый теләк юкмы? Үзеңә карар куйган булмадым? Бар Зифапа, андый уйда бар мин. Алла бирсә, алындагы көннәрдә шулай мөнәҗәтләр дә өйрәнеп, эшемне шулай дәвам итермен дип уйлыйм. Бик тыйнаксың. Кайсы холыкларыңны үзең билгелисең? Усал чагы бармы Гөлфиянең? Ул кайсы вакытта шундый кабарынып китәме? Әллә бердә булмый микән? Гөлфиядә бу бик тыйнак кына ханым белән очраштырды әле дип утыра торганнардыр. Мин үземне тормышта бик юаш кеше дә димим. Кеше чыдамаслык усал кеше дә димим. Минем балаларым да күз карашымнан мине беләләр. Мин үдә каты кычкырып әрләшеп җиргән кеше түгел. Мин алай яратмыйм да Зифапа. Мине кеше аңласа аңлый, менә шул тон белән сөйләгәнем белән аңларга тиеш. Балаларым шулай аңлыйлар, туганнарым белән дә шулай аңлашып яшибез, Аллага шөкер. Бик инде чыдамаслык хәлгә җиткән вакытта твердо гына менә Зифапа, сезләр кебек шулай аңлатып бирергә булдырам. Катгый да булып китүе бар әйбит. Бар Зифапа. Әйе. Аннары Гөлфиянең кайсы якларына таянып яши Гөлфия? Әйтәләм, яхшы якларыма таянам. Күп вакыт кешегә изгелек итәсем килә. Кешенең кеңеленә авыр сүзләр әйтеп, кеше кеңелен калдыргым киләми, алай андый нием юк. Үземнең кеңелемне авырлык килсә дә, кеше кеңеленә авырлык китерәсем килми. Аллаһ Тәгаләгә күбрәк ышанам Зифапа. Кеңелемне калдырганнарга кеңелемнән генә дип куям. Мин бит Аллаһ Тәгалә түгел, мин бит Аллаһ Тәгаләнең кылыгына. Алар өчен Аллаһ Тәгалә бар. Ул үзе күрә, үзе белүче, үзе судит итсен дип кенә Аллаһ Тәгаләгә барысын да анарга тапшырам. Тормышта Аллаһ Тәгаләгә тапшырсаң, җиңелрәк яшәргә. Мин булдырам дип, мин шул аның авырлыгына, аның начар сүзенә каршы мин үзем кайтарыйм әле дип эшләү бер дә дөрес түгел. Үзеңне генә бетерәсең. Алла бар бит дип куйсаң, кеңгәгә җиңелрәк булып китә. Шулай да хаксызга рәнҗетүчеләр бармы? Булдымы? Булды Зифапа. Булды. Аннары социаль челтәрләрдә дә халык белән бергә эшләгәч, киң генә билгеле булып киттек. Шулай бит. Гөлфиянең дә үзенең күреп торам, үзенең шәхси битләре бар икәнен күреп торам. Менә анда бит инде бар хәзер, заманча итеп әйтсәк, хейтерлар дибез бит инде. Менә шуны тискәрегә юрап, синең матур итеп эшләгән эшләреңне дә,
изгелек юлларында булганында тискәрегә юрап куйганнар бармы? Һәм буларга рус телендә әйтсәк, игнор дип әйтәләр, кайберсе калдырырга кирәк диләр. Кайберсе әйтә инде, кайберсе кирип китә, шуның белән шәмләшеп ул әйтә, тегесе әйтә, ул әйтә, ул яза, bunсы әйтә, һәм аларга каршы халык яза, әйтә башлый, һәм гаугага әйләнә. Мондайлары булганы бармы? Һәм ничек җаваплый Гөлфия? Бар Зиф апа. Тагын шул үземнең бер энеме Илдус Шайдуллинга катам мин. Шулай миңа интернетта әгәр кемдер нәрсәдер язса, мин анарга әйтәм инде. Илдус, миңа мәйтәм шулай яздылар. Мин үземне ничектер Зиф апа Илдусның шәүләсе кебек тоям. Мин Илдустан бер качанда алынга китәчәгем дә юк, Илдусның мин шәүләсе генә булып торам. Һәрбер киңәшемне анардан сорыйм. Ул безнең бик каты тепле, акыллы, хылыклы энекәшем ул минем. Һәм ул нәрсә әйтә? Ул әйтә, апа, син андыйлар белән гәпләшеп торма. Алар язалар икән, просто укы, әгәр ул кеше сиңа ышамый икән, просто син аны черный списокка тот та куй. Ул кеше яза алмас сиңа. Кеңлеңә уралма, апа. Андыйлар булалар алар. Андыйлар булырга тиешләр, апа. Без шулар белән бу дөньяда өйрәнәбез. Көнләшү дигән әйбер элегрәк ир белән хатын арасында гына әйтелә торган сүз булып килде. Күбрәк. Ә хәзер заманның иң ныклы авыруы бер-береңнән көнләшү. Бер-береңнең булдыклылыгыннан көнләшү, кешенең яхшы яшәвеннән көнләшү. Менә дуслар арасында, якыннар арасында әйтәләр бит әле, хәтта шулай дип әйткәне бар. Тынчык көнче көнләшкән дусларым бар хәтта дигәннәр бар. Бу хакта ничек җаваплар иде Гөлфия? Көнчелек дияргәме соң аны Зиф апа, кайсы вакытта шулай үзе җырламый ул Гөлфия. Ул кеше тавышы белән җырлый диючеләр дә бар. Ул көнчелек була микән? Аларга без кагылырга да тиеш түгелдер дип уйлыйм, Зиф апа. Аларның ул көннәү түгелдер. Алар бездән булмады бит. Ник без булай була алмыйбыз дип көнләшү дә димим. Дөрестән дә алар авыру кешеләрдер. Авыру кешеләрдер алар Зиф апа. Минем уемча шулай аңлыйм мин. Аларга мин дөрес әйткәндә, минем Алмаз улым кечерәк малаем, кечерәк вакыт туп шундый бер акыллы сүз әйткән иде. Мин һаман да шуны күз алыма китерәм. Мин анарга әйтәм дә, Алмаз шулай әйттеләр улым дигәстән, әнәй, син бит küçük түгел, алар küçük дүрт аяклана дип әйтеп, син бит küçükкә каршы дүрт аякланмыйсың диде. Просто үзеңнең аяңда басып тор, туры атла, туры бар. Ана кайсы вакытта үзеңнең балаларың да сиңа дөрес киңәшләрне әйтеп куялар. Шуңа күрә мин аларны тоже миңа көнләшүчеләр дип сөйләйм инде Зиф апа. Аларны мин тоже якында күрәм. Алар бит миңа бер яктан булышып та торалар. Дөреслекне күзгә карап әйтүчеме минем бүгенге героем? Әллә инде кеше күңелен китмәс өчен күңелдә калдырамы? Туры әйтүче түгел. Кеңелдә калдыручы. А может ул үзе аңлар әле. Аның аңлаганын китим әле диюче мин Зиф апа. Ышанычны югалткан дуслар булдымы ахирәтләр? Булды. Булды, андыйлар да булды. Һәм сынауларны үткәндә, менә бу авырлыкларны үткән вакытта янда иң якыннардан гаилә, балалар һәм тагын кемнәр? Бер туганнарым. Бер туганнар. Иң якыннарым янымда булдылар Зиф апа. Әгәр дә Аларга инде Гөлфиянең күңеле һәр вакытта кабатлый торган бер матур ара бит инде ул, Аллаһым Тәгалә минем белән, Аллаһым Тәгалә белән үзем аның кулымын дигәннәре дә. Әгәр дә менә шушы җиһаннарда Аллаһ Тәгалә биеклегендәге күңел белән кешелеккә син теләгән теләк тормышка ашачак дисәләр, өсте яктан түбән карап безгә, бөтен галәмгә нинди теләкләр әйтер иде икән бүгенге героем? Аллаһ Тәгаләгә ышанып яшәгез. Үзегезнең кечегезгә ышанып яшәгез. Бер качан да бер кеше турында да начарлык уйламагыз. Нинди генә авыр сынаулар килсә дә, Аллаһ Тәгаләнең бүләге итеп кабул итегез дияр идем. Гаиләдә әни буларак тәмле пешерергә яратамы Гөлфия? Әйдә кызыклы гына кыска сорауларга кыска җаваплар. Яратам. Нинди ул Гөлфия өйдә? Өйдә нинди ул? Яратам. Кухняда эшләргә бик яратам. Бигрәк тә нинди өстенлек кайсы ризыкка? Камыр ризыгына. Бәлешләр, ичпочмаклар, шундый тәмле белем, шундыйларны пешерергә яратам. Бигрәк уңай герой. Инде гел уңайга гына матур итеп сөйләшеп утырасыздар. Бер тискәре ягы юк микән Гөлфиянең дисәләр, хаталар булганы булмады. Бәлки яшьлектән бүгенгә килгән үкенечләр бармы? Күңелдә яшәгән, узганнарда калган үкенечләр. Менә кайтсам, шул елларга менә бу адымны эшләмәс идем. Бәлки башка төрлерәк булыр идем дигәннәр, бәлки бардыр. Бар Зиф апа, алар берәү генә түгел, алар күбәй.
үкенечләр күп калган. Үкенечләр күп калса да, без инде уйлыйбыз, шулай кайтсам, шулай эшләмәс идем, былай эшләмәс идем дип уйлыйбыз. Без инде Аллаһ Тәгаләнең әмере белән барысын да эшләп барабыздыр дип уйлыйм мин. Бүгенге секингә хәл яшәгән адымнарыбыз, баскан, йөргән юлларыбыз, барысы да Алла кушкан сукмак белән барабыздыр. Вот моны бүгенге секиндә мин килеп чыккан сукмагымда Аллаһ Тәгаләнең минем барасы юлыма киридән китереп чыгардыдыр дип аңлыйм. Үзем шулай кабул итәм. Башкортстан белән Уфа белән әле яңа гына очрашып, күрешеп, яратып калган Гөлфия безнең телевизор караучыларыбызга ниләр әйтеп калдырыр? Исән-сау булып яшәгез, бер-берегезне хөрмәт итеп, бер-берегезне яратып, яратканнарыгызның кадерләрен белеп, балаларыгызның назларын тыеп, балаларыгызның тәрбиясендә тәрбияләнеп, якты дөньяларның һәрбер көненең рәхәтен күреп, туганлык җепләрен эзмичә, олыларны олылап, дөньяда булган әти-әниләрне хөрмәт итеп яшәргә насыйп булсын. Исән-сау булып яшәгез. Тагын да шундый матур-матур очрашулар, матур-матур күрешүләрдә күрешергә насыйп булсын иде, апа. Гомерләр озын булсын иде. Саулыклы булсак иде. Амин дип әйтәсе килә. Ни кызганыч, вакыт тиз үтә. Тапшу ахырына да якынлашты. Ләкин озын озакка саубуллаштырмам, хушлаштырмам дип әйтәсе килә Гөлфия белән Уфа тамашачыларын, Башкортстанны, чөнки ул җырлары белән әйтәләр бит, башта сукмак саласың, аннан юл аласың, һәм инде якын булып китәсең. Җырларда яңадан аралашып яшәргә булсын. Ә сез беләсезме? Күңелең төшкән вакытлар була. Авыррак чаклар була. Карыйсың да. Җилкәсендә иңендә шундый авырлыкларны үткән кешеләргә. Ә син соң? Әле бит сиңа кагылмаган ул авырлык. Ә син юктан гына кәефсез булып, юктан гына күңелең кителеп яшисең. Хакың юк. Хакың юк. Миндә үземә хакым юк дип Гөлфия сөйләгәннәрдән шундый нәтиҗә ясасым килә. Урамнардан киләсең кайбер вакыт, Гөлфия. Кемнеңдер башы аска иелгән, шулай килә. Кайгысы бүгә, шул кадәрлек иңнәре дә аның икенче төрле кары юл атлаган аягының ұшына карап килә. Ә кайбер кеше урамнарда ягымлы елмайып килә. Аның белмисең ни уйлап килгәнен. Аның елмаюын ерактан күрәсең дә, ирексездән үзеңдә тоясың, син дә елмаясың. Син бүген безнең студиябызга да, туган тел дулкыннарына да шундый яктылык алып кирдең. Синең кебек кешеләр күбрәк булсын иде дип саубуллашасым килә. Чөнки дә үзеңнең яшәгән илеңдә, Чувашиядә да, үзеңнең авылыңда да, туганнарың арасында да сиңа Аллаһ Тәгалә бер генә образ, бер генә роль биргәндер. Ул да булса кеше күңеленә, якыннарың күңеленә яктылык өләшергә. Бу бәхет. Һәм шушы бәхеттән озын-озак елларга Ходай сине аермасын дип, килгәнеңә рәхмәт әйтеп, саубуллашам һәм хәерле юллар теләп, син кайтасы якта көткәннәргә бездән сәламнар алып кит дип каласым килә. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, Гөлфиянең әйткән матур сүзләренә кушып әллә ни әйтеп тә булмый. Беренчедән, яңа елга баглаган бөтен өметләрегез, максатларыгызга ирешүләр белән килсен. Һәрбер сәгатьнең кадерен белмәсәк тә, һәрбер сәгатьтә үзең өчен, кеше өчен ниндидер матурлык, гүзәллек эшләгәнеңә инанып уздырсак иде сәгать, минутларыбызда. Алдагы күрешүләрдә тагын да бар булыйк, элемтәләрдә булыйк, җырлар тыңлыйк, җырлы тормыш барыбер матур. Бездә кунакта Гөлфия Минсаитовна булды. Тапшыруны әзерләп алып баручы Зифа Нагаева киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам дип дәшә сезгә. Яңа ел белән, дуслар. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Шербет». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.